Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Ва әшһәду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шәрика ләһ. Ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Бөтен дөньяларны, бөтен галәмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан сафа шәһидләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, бер мәсьәлә бар, бер инде безнең шул мусульманнар арасында, кешеләр арасында бер фикер тарала, хата фикер сахабәләргә карата. Шулай сөйләшкәндә, бер сүз әйткәндә, бер дәлил китергәндә, шулай ишетергә туры килә, бу сәхабәнең сүзе генә. Ул гади бер кеше булган. Ул бит сүзне пәйгамбәребез әйтмәгән дип, шул сүзгә таянып нәтиҗә ясый башлыйлар. Ләкин җәмәгать бу дөрес караш түгел. Бу караш безне бик зур күп хаталарга китерә башлый. Әгәр дә без шулай әйтә башласак, менә бу сәхабәләрнең сүзләре, фикерләре безгә мөһим түгел, без аларга карамасак та була, динебезнең бер бик зур бер өлешен югалтып калдырабыз. Чөнки сәхабәләр алар безгә мисал булып торалар шул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтенә. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә аның турында әйтә: "Вассабикунал әүвәлүнә минәл мухаҗирин вәл ансар". Беренчеләрдән кергән кешеләр, вассабикун алда баручылар кешеләр. Әүвәлүн бүтән кешеләрне алдан үткән кешеләр, мухаҗирләр арасында һәм ансарлар арасында, Мәккә, Мәдинә яшәүче мөэминнәр арасында Вәлләзинә иттәбәгү би ихсани, һәм аларның артыннан ияргән кешеләр изгелектә, радиаллаһу анһу вә раду анһу. Һәм ди Аллаһ Тәгалә ул кешеләргә риза, һәм алар да Аллаһ Тәгаләгә риза. Аллаһ Тәгалә Коръәндә үк әйтә, сахабәләр, шул мухаҗирләр, ансарлар һәм аларның артыннан ияргән кешеләр. Аллаһ Тәгалә шул кешеләрдән риза, безгә шул күрсәткечне әйтеп куя. Сәхабәләр артыннан иярегез, аларның эшләгән эшләрне игътибарга алыгыз. Вә әгадда ләкум җәннәтин тәҗри мин тәхтиһәл әнһар. Һәм ди ул андый кешеләр өчен Аллаһ Тәгалә җәннәтләр әзерләп куйды. Шул җәннәтләр астыннан елгалар агып чыга. Халидина фиһа, алар анда мәңгелек булачак. Зәликәл фәүзул азыйм, дөреслектә бу бик зур җиңү. Менә Аллаһ Тәгалә шундый бер фикер әйтә Коръәндә. Һәм Пәйгамбәребезнең дә саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләре бик күп аның турында, сәхабәләр турында, аларга хөрмәт күрсәтү турында. Шуларның берсе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Минем сәхабәләремгә начар сүз әйтмәгез. Ла тасуббу, аларны әрләмәгез. Фәләү әннә әхәдәкум, әгәр дә берегез Ухуд тавы микъдарында алтын теге садака иттереп бирсә дә, шул бер сәхабәнең хәтта ди аның яртысына да ирешә алмый ди. Хәтта аның дәрәҗәсе шул сәхабәнең аның дәрәҗәсенә хәтта яртысына да ирешми ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисендә. Һәм сәхабәләр дә үзләре әйтәләр иде, Ибн Масуд сүзе, Аллаһ ди, Аллаһ Тәгалә колларның йөрәкләренә карады. Һәм ди Мухаммад пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең йөрәген иң хәерле йөрәк дип тапты. Һәм ди шул йөрәкне үзе өчен сайлады һәм шул йөрәккә вахи иңдерде ди. Аннары шуннан соң Аллаһ Тәгалә тагын колларның йөрәкләрен карады. Шуларның арасында сәхабәләрнең йөрәкләрен иң хәерле йөрәкләр дип тапты. Һәм шул сәхабәләрне шул йөрәкләрне кем иң хәерле дип тапты? Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм ярдәмчеләре булып билгеләде, ди Ибн Масуд шундый сүзләр әйткән бар. Ягъни алар үзләре дә ул вазифаны аңлыйлар иде. Алар беләләр иде, алар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм диненең динен алып баручылар, аның пәйгамбәрнең варислары булып торалар. Һәм менә бөтен гыйлемнәр, бөтен шул теге силсиләләр, цепочкалар, шул гыйлемнең бәйләнеше безнең бөтенебез сәхабәләр аша бара. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Һәм хәтта кайбер фигыльләрне, эшләрне, мәсәлән, безгә Пәйгамбәребез эшләде дип ирешмәсә дә, без үзебез өчен галимнәр шулай төзиләр үзләренең гыйлемнәрен, алар әйтәләр иде, әгәр дә сәхабә бер эшне эшләгән икән, димәк, ул Пәйгамбәребезнең шул күргән эшне эшли. Шундый нәтиҗә ясыйлар иде. Әйтмиләр иде, әй, ярар, бу пәйгамбәр әйтмәде бит бу сүзне. Юк, карыйлар иде сәхабәләрнең гамәлләренә җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә шул сәхабәләргә безнең карашыбызны менә акыйда китаплары бар, шул ук Тахави китабы мин сезгә күрсәткән идем бер җомгада, анда да ул өлеш бар. Анда да Аллаһ Тәгалә әйтте, шул Аллаһ Тәгалә сүзләрен Кертеп акыйдага, шул галимнәр акыйданың бер өлеше дип сәхабәләрне ярату дип әйттеләр. Таху, шул имам Тахуи, Тахауи нәрсә дип әйтте? Дөреслектә без ди Пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сәхабәләрен яратабыз ди. Һәм ди берсен дә бик биек күтәрмибез һәм шуларның арасыннан бик биек күтәрмибез һәм берсен дә түбән төшермибез ди. Һәм ди аларны яратмаган кешеләрне без дә яратмыйбыз. Һәм аларның турында яхшылык әйтмәгән кешеләрне без дә яратмыйбыз ди, әгәр дә алар хәерлек әйтмәсәләр. Һәм әгәр дә без бер сүз сөйләсәк сәхабәләр турында, без аларның турында фәкать хәерле сүз генә сөйлибез. Һәм ди шул сәхабәләрне ярату диннең һәм иманның һәм ихсанның, ихласлыкның өлеше булып тора. Һәм ди әгәр дә шул сәхабәләргә бер шундый яратмау күрсәтү, ул ди бер көферлекнең яки нифакның яки шул гөнаһның өлеше булып тора ди. Шул акыйданың сыйфатына, акыйданың юлларына менә бу сәхабәләрне ярату бер өлеш булып тора дип, иманның бер өлеше булып тора. Аны җәмәгать шулай кабул итәргә кирәк. Һәм менә бу мәсьәләнең ни өчен бу мәсьәләне сөйләдем, җәмәгать сөйлим сәхабәләр турында, чөнки менә бу караш безнең шул арабызда бер каршылык тудыра башлый. Мәсәлән, шул ук Раҗаб ае менә башланды. Раҗаб ае турында бик күп хәбәрләр алалар сәхабәләрдән. Ураза турында булсын, бер анда дога кылу турында булсын, бер намаз турында булсын, зикер турында булсын, анда күп сүзләр пәйгамбәргә хәтле ирешми. Өзелә, сәхабәләрдән килә. Һәм инде бер өлеш әйтә, әйе, бу сәхабәләрнең сүзе, шуңа күрә без бу эшне эшлибез. Икенче өлеш әйтә, юк, бу эш бидагат, бу эш дөрес түгел динебездә, чөнки пәйгамбәрдән турыдан-туры килми. Яки икенче мисал җәмәгать, менә бу көннәрдә бик күп кенә кеше вафат булды. Безнең инде мәхәлләләрдән дип әйтәм инде, шул олы яшьтәге кешеләр дә булды, яшьрәк кешеләр дә булды. Менә кичә 55 яшьле кардәшебезне җирләдек, Илһамны инде, Илһам исемле. Әлхәмдүлилләһ, инде шулай җеназада бик күп кенә кеше килә, мөселманнардан катнашалар. Һәм шунда менә катнашканда, җирләгәндә сүзләр килеп чыга. Шулай сөйләшкәндә, берсе әйтә, менә моны эшләргә кирәк, икенче әйтә, моны эшләргә кирәкми, өченчесе әйтә, тагын бер фикерне әйтеп куя. Шул ук мәсьәлә килеп чыкты, җәмәгать, менә шул кешеләрне җирләгәндә, кешене җирләгәннән соң, кабергә салганнан соң, Коръән укырга кирәкме, юкмы? Кемдер әйтә, кирәк, укыйбыз, кемдер әйтә, юк, кирәкми, укымыйбыз, бу бидагать, бу гөнаһ эш, әйдәгез, әйләнеп кайтып китик моннан хәзер дип, теге шундый бер сүз чыга башлады. Бер шундый каршылык чыга башлады. Каян килеп чыга шул мәсьәләдән, җәмәгать? Әйе, аны өйрәнеп карасаң ул мәсьәләне, дөрестән дә турыдан-туры сүз юк пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи вәсәлләм кешене җиргә җирләгәннән соң, кабергә салганнан соң, шул аннары Коръән укып дога кылыгыз дигән сүз юк турыдан-туры. Һәм инде кем әйтә, шул сүз дөрес түгел, бу Коръән укырга кирәкми, гөнаһ эш, алар Сүз китерәләр Айшаның хәдисен, пәйгамбәребез сүзе. Айша радиаллаһу анһа сораган икән, шул зиратка кергәндә мусульман кеше нәрсә әйтергә тиеш? Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте, зиратка кергәндә һәм шул зиратка керү догасын өйрәтеп куйды. Әссәламу алейкум я әхлил кубур, эй сез кабердә ятучы кешеләргә сезгә сәлам булсын дип, шул сүзне өйрәтеп куйды. Һәм инде менә бу як әйтә, әгәр дә Коръән укырга кирәк булса иде, ул Айшага әйтер иде, менә зиратка кергәч Коръән укы шунда. Әйтмәгәч, димәк бу эш дөрес түгел. Бу гөнаһ эш. Харам эш. Шулай чыгаралар. Икенче як әйтә, туктагыз әле, алай гына түгел бит әле, гыйлем. Менә турыдан-туры алмыйбыз бит инде пәйгамбәрдән. Кайбер сүзләр ирешмәде, кайбер күрсәткечләр бар. Һәм алар китерәләр шундый дәлилләр, мәсәлән, пәйгамбәрнең әйткән сүзе, сезнең вафат булган мәетләрегезгә Ясин сүрәсен укыгыз. Шундый сүзе бар. Аннары бүтән бер мәсьәләне искә төшерәләр. Бер заман Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчеттә утырганда, аның мәчеттә бер җыештыручы хатын-кыз булган. Һәм инде ул вафат булган да, аны җирләгәннәр. Берничә көн күренмәгәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорады, бу хатын-кыз кая югалды? Монда җыештырып йөрүче хатын-кыз бар иде, күренә иде бер карчык. Алар әйттеләр, әй, ул үлде инде, җирләдек инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шунда нәрсә диде? Нишләп миңа әйтмәдегез? Миңа нигә хәбәр итмәдегез? Һәм сәхабәләр инде әйттеләр, без сине борчылсыбыз килмәде, бу инде гади бер хатын-кыз, әллә ни теге дәрәҗәсе дә юк, туганнары да юк, шулай җирләдек тә куйдык инде тиз генә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә? Торды да әйтте, миңа аның каберен күрсәтегез. Һәм сәхабәләр бергә барып, сәхабәләр белән каберен күрсәттеләр. Пәйгамбәребез өстенә басып салля алейхи дип, анда хәдистә килә, намаз укыды дип әйтелә. Аны инде шул салля алейхи сүзен бераз төрлечә тәрҗемә итәләр, дога кылды, намаз укыды, җаназа намазын укыды дигән мәгънәдә. Ну, күбесенчә шул җаназа намазын укыды дип инде шулай аңлаталар. Һәм инде менә бу галимнәр, икенче як галимнәр әйтәләр, ну бит менә барды пәйгамбәрбез, барды. Җаназа намазын укыдымы? Укыды. Җана намазы өчен, җаназа намазы эчендә бармы анда теге салаватлар нәрсә бар? Димәк, ярый диләр укырга, ни, ни, нинди монда теге мәшәкатьлек бар? Ярар. Аннары безгә сахаб, шул сахабәләрнең сүзе килеп җитә. Шул Әхмәд бн Хәмбәл галим бар, шул бер мәзһәбнең башлыгы, бер заман бер кешене җирләгәч, бер инде катнашкан да, караса бер кеше утырган да, Коръән укып утыра икән кабер янында. Һәм бу Әхмәд бн Хәмбәл әйткән, укыма бу бидагать. Мондый пәйгамбәр эшен эшләмә, эшләмә. И әйләнеп китте. Шуның янында бер дусты бара иде, бер танышы бара иде. Эй, Әхмәд Мөхәммәд, фәлән-фәлән исемле кешене беләсеңме? Әйе, беләм, ди. Ул кеше турында нәрсә әйтерсең? Сыйдкы, ди, теге, аның сүзе дөрес, ди, әйткән сүзе дөрес. Пәйгамбәрдән, син, ди, ул кешедән, пәйгамбәрдән бер килгән хәдисләрне яздыңмы? Әйе, яздым, ди. Фәлән-фәлән кеше, фәлән-фәлән исемнән, фәлән-фәлән исеменнән шундый-шундый хәдис китерде, дип, мин аның исеменнән яздым, ди, хәдисләрне. Ә син беләсеңме, ди, аның килә бер хәдис, бер сүзе, Ибн Умар, пәйгамбәрнең сахабасы, бик атаклы сахаба, бер галим сахабаларның берсе, вафат булу алдыннан васыять итеп калдырды, аны җирләгәннән соң аның өстендә, шул кабер өстендә Бакара сүрәсен укып җибәрергә. Син андый хәбәрне ишеткәнең бармы? Юк, ди, ишеткәнем, ишеткәнем юк, ди. Алайса, ди, барыгыз, кайтыгыз, бу ир кешегә әйтегез, укысын, ди. Укысын, ди. Һәм менә бу хәбәр, Ибн Умарның хәбәре килде ул шул җыентыкларда, ул кереп калды ул сүз. Һәм менә шул нәтиҗәне ясап, галимнәрдән сораганнар икән, шул мәзһәбләрнең галимнәрдән, Абу Ханифа, Шафи галимнәрдән, кабер өстендә Коръән укырга ярыймы, юкмы? Күбесе әйтә, лә бәс. Димәк, лә бәс дигән сүз теге проблема түгел. Укысаң да була, укымасаң да була, укысаң яхшы савабы була, укымасаң да әллә ни зур гаеп юк. Һәм менә шундый атаклы зур-зур галимнәр шундый нәтиҗәгә киләләр. Ә бүгенге көндә без үзебезгә шундый бер кагыйдә алып, сәхабәләрнең сүзе мөһим түгел, аңа карамасаң да була, шундый бер үзебезгә нәтиҗәләр чыгарабыз. Шундый кечкенә мәсьәләдә бер-беребездән зурлаша башлыйбыз. Бер-беребезне гаепли башлыйбыз. Аннары миннән шулай сорадылар да шул кичә. Мин әйтәм, Коръән укырга ярыймы? Әйтәм, ярый, проблема түгел. Укысаң ярый Коръән кабер янында. Аннары бер кардәш килде дә, бер яшь егет, хәзрәт, мине җирләсә, минем янда Коръән укыма, ди минем кабер янында. Мин әйтәм, ярар, проблема түгел, укымыйм. Әйт кенә мин әйтәм, укымыйм. Шуңа күрә, җәмәгать, монда әллә ни зур теге проблема ясарга кирәкми. Шул менә безнең динебезнең ул бер өлеше булып тора, җәмәгать. Һәм менә ул чир, җәмәгать, бик шундый тарала кызык. Менә элек берничә ел элек, бер 5 ел элек, 6 ел элек аның турында бик ул сүз ишетелми иде. Әкрен-әкрен генә менә шулай әкрен-әкрен генә адым-адым иттереп, безне инде шулай шайтан адаштырып, вәсвәсә кылыпмы, безне шул сәхабәләргә шундый караш тудыра бездә. Әй, ул гади кешеләр. Хәзер җәмәгать ахыргы вакытта менә шул бер ел элек, бер ярты ел элекме шундый сүзләр бик киң тарала башлады хәзер. Пәйгамбәребезнең хәдисләрен, теге заиф хәдисләр әйтәбез бит инде, сахих хәдисләр хәзер бик күп әйтәбез, шундый сүзләрне ишетәбез. Хәзер инде әйтә башладылар, заиф белән сахих хәдисләр бөтенесе буталып бетте. Аны һәрбер берсеннән аерылып булмый. Шуңа күрә бүгенге көндә бөтен хәдисләрне ташларга кирәк. Хәдисләргә игътибар итмәскә кирәк. Менә безнең Коръән китабы бар, шул Коръән китабы буенча яшәргә кирәк. Ул сүз бар иде, ул элек-электән ул сүз килә. Ләкин ахыргы менә шул елда аны ничектер күтәрә башладылар бу сүзне. Интернетка чыгара башладылар, статьялар яза башладылар. Шундый бер гыйльми чыгышлар ясый башладылар шул сүз белән. Һәм кеше бик җиңел алдалана. Менә бүгенге буын, мәсәлән, яшьләр хәзер әйтәләр, сәхабәләрне тыңларга тыңламаскамы? Спорлашалар. Кабер янында басып, Коръән укыргамы, юкмы, шуннан нәтиҗә ясап. Ә менә аннан, аннан соң килгән буын спорлашачак, хәдисләрне танырга кирәкме, юкмы? Шул сүз таралып китеп, шул гыйлемебез булмыйча, акыйда сүзләрен яхшы итеп белмичә, шул сүзләрне кабул итеп алабыз да, аның турында спорлаша башлыйбыз. Бүгенге көндә ул фикер башыбызга да килми. Ә менә бер ничә елдан соң, менә тагын бер буын килеп җитсен мәчетебезгә, аннары карарбыз, нинди сүзләр килеп чыгып анда, менә шул юл белән бара башласак. Сахабәләр сүзе мөһим түгел, бусы сүзе мөһим түгел, заиф хәдисләргә игътибар итмәгез дип, инде бөтен шул динебезне шулай әкрен-әкренә дошманнар безнең таркатып бетерәләр һәм безнең арабызда бер шундый фитнәләр, бер шундый дошманлык салалар. Инде Аллаһ Тәгалә безне сакласын, динебезне дөрес тотырга алып насыйп итсен һәм шул пәйгамбәрнең әйткән сүзләрен дөрес итеп аңлап, тормышыбызда дөрес итеп файдаланырга насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'ан азим, нафана ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim, иннаху хуа җавадул карим ва самиуд дуа.